Hayırlı erте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Юка бузда хәвеф бар, елгаларда су ката башлады, тик бузга керергә иртәрәк әле. ТСР төзелүнең 100 еллыгы чаралары дәвам итә. Түбән Каманың мактаулы гражданины беренче төзүче Хәмәт Хәсән Хәлиуллинны искә алдылар. Җитәкчеләр дә белемнәрен сыный. Бөтен Россия экологик онлайн диктанты акциясе дәвам итә. Балалар да, балыкчылар да инде боз өстендә. Берничә яшүсмернең юка боз өстендә йөрүен видео язмага төшереп алганнар. Хәер, инде акыл кергән өлкәннәр дә алардан калышмый. Боз әле юка, аның өстендә йөргәндә суга бату куркынышы саклана. Коткаручылар үткәргән рейд нәтиҗәләре нинди? Әле ныгымаган боз өстендә ашыкмый гына йөргән яшүсмерләр ни турында уйлый икән? Шул рәвешле буш вакытны үткәрәләрме, әллә үзләренең яки интернетта утыручыларның ныклыгын тикшерәләрме? Юлга күлләрдә боз әле берничә көн элек кенә ката башлады. Ныгып җитмәгән боз өстендә иркенләп йөрүчеләр очрый инде. Шуңа күрә республика сулыклары янында ашыгыч рәвештә коткару постларын булдыру турындагы карарга киленде. Тәүлек буена ярдан да, судан да сулыкларны күзәтүдә тоталар. Тәҗрибәле коткаручылар да бозга керер алдыннан аның калынлыгын үлчи. Толщина льда 5 сантиметров. Выход на лед запрещен. Бу урында бозның калынлыгы тиешле нормага якын. Шулай да ул боз астыннан балык таргатучылар өчен хәвефле булырга мөмкин. Рейд барышында балыкчыларны да очраттылар. Толщина льда составляет 4-5 сантиметров всего лишь. Не искушайте судьбу. Собираемся, потихонечку уходим домой на берег. Әмерне тыңламаучылар да бар. Андый ваемсызларга административ штраф салына. Сейчас на территории Республики Татарстан наиболее сложная опасность. Хәзер республика территориясендәге сулыкларда иң куркыныч вакыт. Боз ныгымаган, тиешле калынлыктагы боз да ярылып китәргә мөмкин. Боз буйлап һава мендәре ярдәмендә генә йөрергә була. Анда да коткаручылар озатып йөргәндә генә. Особое внимание обратить. Ата-аналар, педагоглар балаларны бозга керүдән кисәтеп саклап торсыннар иде. Киләсе кояшлы, чагыштырмача җылы көннәр әле бозга ныгырга ирек бирмәячәк. Үзеңә артык ышанып, боз өстенә кермәүең хәерлерәк. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәли Әхмәтов, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары. Бөтен Россия экологик онлайн диктанты акциясе дәвам итә. Экологик диктант халыкның төрле катлаулары арасында экология буенча белемнәрне популярлаштыруга һәм белем дәрәҗәсен күтәрүгә юнәлтелгән. Проект ел сайын үткәрелә. Медицина битлеге таркалып, юкка чыгу өчен 500 ел кирәк. Табигатькә зыян китермичә генә аны ничек бетерергә? 3нче гимназия укучылары белән бергә Республика Мәгариф һәм фән министрлыгы җитәкчеләре, министр үзе дә экологик диктантта катнашып, шушы һәм башка сорауларга җаваплар эзләде. Гимназиянең махсус җиһазландырылган кабинетларында Идел, Шулман, Казансу елгаларын чистарту проектлары белән шөгыльләнәләр. Экодиктант белемнәрне тикшереп карау мөмкинлеген бирә. Акциядә санитар нормаларны үтәүгә аерым игътибар бирелә. Быел анда республикада 12 меңнән артык кеше катнашкан. Быел Татарстанлылар республикабыз бюджетына 4 миллиард сумнан күбрәк салым түләгән. Бу хакта министрлар кабинетында узган брифингта федераль салым хезмәтенең Татарстандагы бүлеге җитәкчесе Марат Сафиуллин хәбәр итте. Салым түләүчеләрнең 1 миллиард 800 миллион сумлык бурычы бар. Аның зур өлеше транспорт салымнары. Юридик затларның гомуми бурычы 24 миллиард сум. Татарстанда 1 миллион чамасы кеше салым түләүдә ташламалардан файдалана. Белгечләр 2019 елга салымнарны 1 декабрьгә кадәр түләп бетерү кирәклеген искәртәләр. Кешеләргә уңайлы булсын өчен ведомство онлайн платформаларны кулланылышка киңрәк кертте. Пандемия шартларында ул аеруча мөһим. Апаста беренче тапкыр мөселман яшьләренең мәдәни тәрбия үзәге мәдрәсә төзүшләре башланды. Ул район башлыгының тәкъдиме һәм ярдәме, шулай ук Татарстан Җөмһүрияте мөселманнарының диния нәзарәте теләктәшлеге белән салына. Районда мөселман яшьләре мәдәни тәрбия үзәген төзү эшенә 3 атналык керешкәннәр. Ул Сәләт балалар иҗат үзәге янында булачак. Субайлар кагылган, нигезен коралар. Бина бер каттан тора. Барлык таләпләргә туры китереп, проект буенча эшләнә. Беренче намаз бүлмәсе була, аннан соң укытучылар бүлмәсе була, директорский, аннан соң конференц зал була, аннан соң була 2 класс
балаларга, андан китә инде кафе, столовый формасында, менә шушылай иттереп без эшлибез инде. Аның бөтен канализацияләр, бөтен газ белән җылыта торган була, Аллаһ бирсән, булар бөтен эшчесе бар инде. Инде матди ярдәмгә килгән вакытта төзелеш кемне? Дәүләттән түгел. Бу инде хәйрия һәм спонсорлар, иганәчеләрнең ярдәме белән эшләнә. Шуны әйтәсе килә мөхтәрәм җәмәгать, менә бу мәсьәләне игълан иткәннән соң әллә кайлардан ярдәм килде. Алга таба үзәктә төрле дини бәйгеләр, җыеннар, лекциялар үткәрү, күргәзмәләр оештыру күздә тотыла. Район мөхтәсибе Мирхат хәзрәт Җамалиев әйтүенчә, иң мөһиме яшьләргә, яшьләргә дөрес итеп яттан Коръән укырга өйрәтү. Казанның Ислам университеты белән сөйләшәбез, укытучылар җәлеп итү буенча Болгар академиясе белән дә ул турыда сөйләшәбез. Аннан инде бер шәкерт китереп бетергән, анда доцентмы, укытучымы китереп шунда өйрәтергә, аннарга условия создавать итеп. Но инде безнең инде менә Төркия илләреннән дә чакырып, алар анарга ярдәм итәргә ризалык бирделәр. Алар белән дә сөйләшеп, иншалла, менә шул эшләрне башкарырга ниятләп торабыз инде. Айзилә Батырханова, Гөлназ Валиева, Раил Галәвов, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Кыш җиткәндә уңыш җыю өчен иң кулай вакыт. Югарыстан районының Заря агрофирмасының 200 гектарындагы бакчасында кызу эш кайный. 16 гектарда үстерелгән кара миләш уңышын җыялар. Тәлгәшләр мул булып өлгергән. Хәзер уңышның витаминнарга бай, иң тәмле чагы. Хатын-кызларның эш сменасы 8 сәгатькә сузыла. Уңыш ярминкәләргә сатуга чыгарыла. Агрофирманың бакчачылык буенча баш агрономы Ринат Миначевның әйтүенчә, базарларда кара миләшкә ихтыяҗ зур, аны дәвалану өчен кулланалар. Эчемлек ясау өчен эшкәртәләр. Өстәп шунысын да әйтик. Галимнәр кара миләш эчемлегенең ковид вирус активлыгын 97%-ка кадәр бетерү мөмкинлеген ачыклаганнар. Натураль эчемлекләр һәм яшел чәй вируска тискәре йогынты ясыйлар. Ярты гасыр спорт мәйданчыгында Казандагы Unix Junior баскетбол спорт мәктәбенең танылган балалар тренеры Наталья Фторова 50 ел гомерен яшь спортчылар әзерләүгә багышлаган. Тәҗрибәле остаз күп мәшәкертне зур спортка чыгарган. Хәзер нәрсәләр белән шөгыльләнә? Без дә кызыксындык. Аны киң кочакларны җыеп, рәхмәт әйтеп каршылыйлар. Пандемия сәбәпле зур тантана оештырмаска булганнар. Наталья Фторова баскетбол буенча Татарстанның атказанган тренеры, күп кенә чемпион титуллары һәм бүләкләре иясе. 50 ел эчендә 20дән артык команда әзерләгән. Төрле эштәге меңләгән бала аны үзенең остазы дип саный. Наталья Анатольевнаның шәкертләре арасында баскетбол буенча өлкәннәр командалары составында ил чемпионнары бар, ә бер шәкерте дөнья чемпионы исемен яулады. Наталья Анатольевна наш самый почетный. Наталья Анатольевна иң мактаулы, хөрмәтле остазларның берсе. Спорт мәктәбендә югары әзерлекле спортчыларны, әйтик, Попова Машина, Иванова Златаны әзерләүгә күп көч куйды. Алар Суперлигада җиңеп чыкты. Әле тагын күп спортчыларны әзерләр дип ышанабыз. Наталья Фторованы котларга хезмәттәшләре, спорт учреждениесе җитәкчелеге, укучылары җыелды. Дулкынлану белән зур спортка, олы тормышка хәйр фатиха биргән тренерны хөрмәтләделәр. Тренер үзенең спорт юлындагы беренче адымнарын искә төшерде. Боксан кечкенә буйлы булган өчен аны башта баскетбол командасына алмаган булганнар. Команда, в которую я играла, «Динамо», мы встречаемся с ними 56 лет. Думаю, что не зря мой путь. Но так меня не брали на баскетбол, ростом-то маленькая, из-за подружки брали. Но мне так нравился этот вид спорта, что, видите, уже везу 50 лет. Котлаулардан соң тренеры баскетбол ветераннары белән бергә яңа спорт мәйданчыгына чыкты. Сәламәт, актив яшәү рәвешен бер кайчан да туктатырга ярамый дип саный. Фанис Мөхәммәтов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Татарстанның халык артисты Равил Харисов кичә 72 яшендә вафат булды. Республика җитәкчелеге мәрхүмнең туганнарының, якыннарының тирән кайгысын уртаклашты. Равил Харисов Казан филармониясе солисты иде. Милли җыр сәнгатен үстерүгә һәм популярлаштыруга зур өлеш кертте. Җырчы белән хушлашу мәрәсиме бүген башкалабызның Сәйдәш мәдәният сарае янында булачак. Сәгать 11дә башлана. Зур дәрәҗәләргә ирешеп тә кеше булып калган танылган шагыйрь Ринат Харисның әлеге шигырь юллары беренче төзүче Түбән Каманың мактаулы гражданины Хәмәт Хәсән Хәлиуллинга бик тә туры килә. Исән булса, быел аңа 85 яшь тулган булыр иде. Беренче төзүче безнең арабыздан узган елны китә. Үземне Хәмәт Хәсән абыйның элек эшләгән чакларындагы аның каптюрклары, будкаларына кергән төсле булып китте.
Безнең экспонатлар аңар туры киләләр. Әнә эленеп тора киемнәр. Менә пич. Аның бик яраткан матур бер җыры бар иде. Тәрәс төбем минем берничә. Тәрәс сайын яран гөлүсә. Мансур Шәрәфетдинов беренче төзүче Хәмәт Хәсән Халиуллинның туганы. Түбән Каманың төзелеше башында торган легендар шәхес белән түгәрәк табыннар җылы гаилә бәйрәмнәре бәйли. Гаиләсендә әйбәт ир Зарига апага. Шулай иттереп матур гына балалар үстерделәр. Кызлары Зәлфия, малайлары Рамил. Оныклары китте, оныкчыклары китте. Соңгы көннәрдә оныкчыклары белән бик тә сөенеп һаман сөйлиләр. Менә бүген әле Skype аша сөйләштек Мәскәүдән дип. Хәмәт Хәсән Халиуллин Түбән Камадагы төзелеш өлкәсенең ветераны, Татарстан Республикасының ат казанган төзүчесе, шәһәрнең хөрмәтле гражданины. Авылда туып үскән гади малай ташчы бригадир буларак таныла. Нәтиҗәдә Хәмәт Хәсән Халиуллинга Түбән Камада сафка бастырылучы иң мөһим объектларны ышанып тапшыралар. Хәсәннең бригадасы как бы ударный не булды. Кая авырыш, кая сосы керек булышырга, мен аны җибәрәйем беренче. Иң авыр объектларны хәзер национальный кухня бар иде бит. Хәзер бәкәтлек кран 12 ташкын ала, аянда 17 ташлык йорт. Шуны төзегәндә мин кемгә ышанмыйм. Кеше йылып чәргә может. Аны без теге Египет пирамидасы кебек башта ортасын, аннан соң кырларын шайтып, җыеп еле-еле. Төзүче бригадир буларак эшчеләренә карата мәрхәмәтле була. Алдынгыларга фатирлар бирү мәсьәләсен тизәйтә. Эш кешеләрне дә туры юлга бастыра. Архитектор проектында кимчелек сизсә, эшне туктатып тора. Безнең Татарстаныбызның югары советы депутаты буларак, менә шушы дәрәҗәләргә җитте. Андый ул чорларда гади эшчене депутат итеп сайлап, менә шушындый зур вазифалар ышанып тапшыру ул бик сирәк кешегә эләгә торган иде. Менә шәһәребездә ул 25-тән артык торак йортлар төзегән кеше. Аннары барлык диярлек мәктәпләрдә төзегән кеше. Балалар бакчаларын, кибетләр, кинотеатрлар, аннары хастаханәләр төзеде. Шәһәребезнең аэропортын төзеде. Эшчәнлеге өчен аны Ленин һәм Кызыл Байрак хезмәт ордены һәм башка күп санлы дәрәҗәләр белән бүләклиләр. Хәмәт Хәсән Халиуллинны искә алу кичәсен шәһәр музеенда оештыралар. Бүгенге кичәдә Хәмәт Хәсән Халиуллин турында тагын бер кызыклы факт ачыкланды. Ул шигырьләр дә яза торган булган. Мисалга, менә бу шигырьне ул тормыш иптәше Заригага багышлаган. Җаным сиңа озын гомер телим, лаеклы син матур яшәргә. Синең нурлы йөзләреңә карау минем күңелемне яшәртә. Тормыш юлдашың Хәсән диелгән. Әлеге шигырь астында бу шигырьне ул 88 елда иҗат иткән. Хәмәт Хәсән Гыйззатулла улы безнең арадан узган елны китә. 24 октябрьдә аңа 85 яшь тулган булыр иде. Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, Яңалыклар. Көлегез, файдасы күп белегез. Шат күңелле шаяннар һәм тапкырларның әйдә шаярт фестивале башланды. Фестивальнең үзенчәлекләрен Динә Нәҗметдинов да күреп кайтты. Әйдә шаярт фестивале башланып китте. Командалары иң шәп, иң текә мәзәкләре әзер. Инде тамашачыларга бортик шын күңелдән килеп кенә утырасы кала. Әлеге фестивальгә әзерләнү 4 көнлек Байтик лагерында башланып китте. Монда командалар әзер булган чыгышларын тәкъдим иттеләр. Инде КВН өлкәсендә профессионал булган редакторлар булган хаталарны төзәтергә һәм кайбер мәзәкләрне башкага үзгәртергә куштылар. Әгәр дә инде шушы редакторлык өлкәсенә килгәндә авырлыкларга тукталганда инде ул команданы түзү беренче ратта авыр командага инде ниндидер тәргиш бирергә, кайсыдыр командаларга инде концепт төзергә иң авыры менә шушы. Аннарсын мәзәкләр язу, мәзәкләр өстәү, инде язып сызып кына утыру ансы бик авыр түгел, рәсми әйткәндә. Фестиваль быел 2нче тапкыр үткәрелде. Барысы 100дән артык катнашучы 21 команда. Хәтта Пенза һәм Мәскәү шәһәрләреннән дә килгәннәр иде. Һәрбер команданың үзенчәлекле образлары, кызыклы мәзәкләре тамашачыны битараф калдырмады. Беренче өлешен карадым. Беренче өлешенең кайбер командалары ошады. Анда аерып була, мәсәлән, Варша һәм Саба.
Калган әлбәттә бар. Калган командаларга инде үзләрен әзгенә тарттырасы бар. Әзгенә нәрсә дип әйтим инде шомартасы бар. Әзгенә эшлисе бар әле. Жюри әгъзалары һәрбер чыгышка моңсу яки елмая торган смайл куеп комментарийлар биреп бардылар. 5 елмая торган смайл куелса, команда икенче турга үтә дигән сүз. Араларында 3 моңсу, 2 елмая торган смайл куелган командалар да булды. Әлеге командаларга жюри әгъзалары файдалы киңәшләр бирделәр һәм катнашучыларга үзләренең чыгышларын тагын бер тапкыр анализлап чыгарга куштылар. Шаккатырда әлбәттә Саба командасы. Мин үзем ашадан булса да, ул мандарин. Инде кемнәр караган беләдер. Шулай каршылар молодцы. Ашадан яңа команда. Һәм инде шунсы сөендерә. Инде олы яшьтәге безнең катнашучыларыбыз да бар. Сәхнәгә чыгыр алдыннан катнашучылар бик дулкынланалар. Аеруча сүзләрен онытырга куркалар. Ләкин монда очракта импровизация ярдәмгә килә. Крашин җылма командасы быел Әйдә шаяртта беренче тапкыр чыгыш ясыйбыз. Инде минем күптән теләк бар иде чыгыш ясарга, ләкин ничектер булмады. Ә быел әйдәгез әле әйттем. Егетләр, кызлар җыелыйк та КВН командасын әзерлик. Крашиннарны җыйдык бөтен авыллардан, районнардан һәм инде менә әзерләнеп bir команда тупладык. Дулкынландыра әлбәттә, ләкин мин белән без әзер. Без финалга хәтле җитәргә тиеш, Алла бирса. Күптән көтелгән Әйдә шаярт фестиваленең беренче туры азагына якынлашты. Кайбер командалар төшеп калдылар, инде 5 елмая торган смайл алган командалар тиздән икенче турга әзерләнә башлыйлар. Динә Нишметдинова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Бүгенге темабыз рубль бәясе төшкәндә финанс халәтен ничек саклап калырга. Бу турыда финанс белгече Ләйсән Харисова сөйләп китәр. Ләйсән, исәнмесез? Рубльнең бәясе ни өчен төшә? Бу хәл нәрсәләргә бәйләп аңлатыла? Хәерле көннәр, исәнмесез? Дөресен әйткәндә, аның сәбәпләре бик күп. Дип әйтергә була инде, ләкин иң беренче сәбәбен әйтергә була менә хәзерге көндә булган коронавирус пандемиясе бик йогынты ясый. Ни өчен дигәндә, безнең бу инде шир бар бүтән дөньябызны яулап алды. Һәм инде әлбәттә күп кенә эшчеләр дә инде эштән китәргә мәҗбүр дип әйтәм инде шир аркасында. Шуның аркасында безнең күп заводлар тукталды. Бездә генә түгел, Россиябездә генә түгел, әлбәттә Европа илләрендә, чит илләрдә менә Кытайны карасагыз, күп кенә производство җитештерү заводлары тукталды. Шуның өчен безнең импорттан әлбәттә импортта инде бик кими. Импорт булмагачтан безнең шулай ук безнең илдә дә производстволар начарана дип әйтик инде. Шунысы да йогынты ясый. Шир күп әлбәттә. Иң беренче сәбәп дип атарга була әлеге коронавирусны. Икенче сәбәбе әлбәттә инде безнең нефть бәясе үзгәрү. Ул турыда яңалыклар күп йөри. Безнең бер баррель өчен баррель бәясе әлбәттә аның суммасы әлбәттә кимеде. Ни өчен дигәндә экспортта юк. Менә бу шул ук пандемияга бәйле инде. Пандемия булганнан соң безнең әлеге нефть сары кара алтын дип әйтәбез инде. Кара алтынга сорау да юк. Һәм инде шуның аркасында шул сәбәпле безнең әлбәттә инде нефтьләр менә бу запаслар дип әйтәгән әлбәттә күп, сорау юк, һәм шуның аркасында аның суммасы кими. Аның суммасы кимегәч, безнең әлбәттә рубльнең бәясе әлбәттә төшә. Финанс халәтен саклап калу өчен сез нәрсә киңәш итәсез? Һәр кешегә, хәзер инде күп кеше аңлагандыр. Инде алдагы тормышта инде алга таба яшәү кирәк. Һәр хезмәт хакыгыздан 10% булдырган кеше күпме булдыра, шул хәтле 20-30% яисә 50%-ныдыр үзегезнең финанс мендәре өчен алып куярга кирәк. Нәрсә ул финанс мендәре? Ул сезнең менә бу 3 яисә 6 айга җитәрлек запас акчагыз дип әйтик инде. Мәсәлән, сезнең ничек санарга аны? Менә айлык сезнең чыгымнарыгыз аена әйтик 20 мең икән. 20 меңне тапкырыйсыз 3 айга, ул димәк 60 мең дигән сүз. Әгәр дә инде 6 айга саклап каласыз икән, димәк 20-ны тапкырыйсыз 6-га.
Ул инде була 120 мең. Менә шул акчаны сез үзегез саклап тотырга тиеш. Аны тотырга кирәкми. Ул сезнең запас, сезнең саклаучы парашют булып торырга тиеш. Мәсәлән, шундый ук пандемияның менә икенче дулкын дип сөйләшәбез бит инде, икенче дулкын килеп чыккан чакта, ул сезнең тотырга акчагыз бар булып тора. Менә шул иң беренче киңәш. Шулай ук инде менә бу күп кеше сорау бирә, әлеге финанс подушкасын кайда сакларга, ничек дип сакларга дип киңәшләр идем, аны диверсификация ясарга. Диверсификация нәрсә дигән аңлата инде? Бу бөтен йомыркаларны бер корзинда сакламау дигән аңлата инде, ул 3 корзинга салырга. Мәсәлән, без әлеге финанс мендәрегезне бүлергә мөмкинсез 3 яисә 4 кисәккә, анысы инде һәр кеше үзе карый. Мәсәлән, күпмедер өлешегезне рубльдә, күпмесендер мәсәлән доллар, евро, һәм инде франкларда, анда һәр кеше үзе нихәтле фантазиягә җитә, шул хәтле диверсификацияларга мөмкин. Минем инде киңәшем шул, инде күбрәк мәсәлән булырга мөмкин долларда сакларга, мәсәлән 50-60%-ызны һәм инде калган процент өлешләрен саклап калырга рубльдә. Ни өчен рубльдә да сакларга киңәштәм, чөнки хәзерге ситуацияне шул ук вирус вакытында дип әйтик инде. Булырга мөмкин, менә сезнең төн җитте, акча кирәк, каян алырга акча, менә шул рубльләрегез, безнең бит инде Россиядә бар рубль бит инде күбрәк кулланыла. Инде экстренный рәвештә нәрсәләр чыгып аласыз булса, рубльне барып шул рубльгә әйбер сатып алырга булып әйтәм инде. Инде сезнең долларны ни өчен долларда сакларга киңәштәм, чөнки анда инфляциясе әзрәк, һәм инде безнең доллар барыбер да рубль белән чагыштырганда ул барыбер да ныклырак валюта дип әйтәсе килә инде. Ләйсән, бик зур рәхмәт. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.